көндәй hello, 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 Башкортстанның кыздары, кыйлау кыздар үсәүләре, хай, егетләрдә үртәүләре, хай, урган килен былылдары, хай, батыр улдар табылдары, хай, hello, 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 көндәй hello, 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 Башкортстанның кыздары, кыйлау кыздар үсәүләре, хай, егетләрдә үртәүләре, хай, урган килен былылдары, хай, батыр улдар табылдары, хай, Аллы гүлі күлмәге Күтін яуын ялудары хай Хыуға утқа халудары хай Байрамдарға барудары хай Геткілес болудары ла хай Hello, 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 аллы кызыл Аллы гүлі күлмәге Күтін яуын